Nikah ул иглан кылу. Без өйләнәчәбез дип халыкка белдерү. Шуннан соң инде сындык алырга баралар. Егет белән кыз һәм егетнең әти-әнисе кыз йортына сындык алырга баралар. Барганда акча, бал, 5 пачка чәй, 5 пачка шикәр һәм 1 камыр ризыгы алып баралар. Сандык Шугырданда шулай элеккедән килгән бу гадәт. Докладларның күпчелеге bu төбәкне өйрәнергә багышланган. Ул бик мөһим. Чөнки бу глобаль темалар белән күп кеше шөгыльләнә. Ислам, мир фәлән, шундый темалар күп. Без төбәк тарихын белгәнбез. Авыллар, мәчетләр тарихын белгәнбез. Чөнки бу вак тарихлардан зур тарих пайда була, барлыкка килә. Аны кем моннан Казаннан килеп өйрәнерлек, кем өйрәнә аны? Мәскәүдән килеп өйрәнәм, беркем дә өйрәнми, сез генә өйрәнә аласыз аны. Шуңа күрә күбрәк игътибарны шул җирле тарихка, сез яшәгән авыллар тарихына игътибар итәргә кирәк, бирергә кирәк. Алар бик кызык. Һәм бу сез сөйләгән докладлар, алар яңа фикер йөртергә, яңа ачышларга нигез булырга мөмкин. Шуңа күрә бу әйберләрне, бу докладларны һичшиксез мин Рафискә дә ихтимал баштырырга кирәк. Минем бүгенге эшем агатуй белән сабантуй иде. Бу агатуй һәм сабантуй да мин уртаклык һәм аерымлык таптым. Алар икесе дә шул кыр эшләре, чәчү эшләре беткәч җыелышалар да шул бәйрәмне үткәрәләр. Нинди охшашлыклар бар? Әйтегез. Менә шул Татарда да, Чувашта да бавырсаклар пешерәләр, пироглар, төрле азыклар. Ярыш ягыннан караганда, аларда да шул ат ярышлары бармы, көрәш бармы? Менә гир күтәрүләре, шулай ук ат чаптырышлары, төрле уеннар. Зөһрә, син менә бүген үз чыгышыңда репрессия корбаннары турында сөйләдең. Ни өчен бу теманы сайларга булдың син? Тик минем ничек әйтим инде прадедам бу репрессияның корбаны булган дим инде катнашкан, шуның өчен бу тема миңа бик интерес. Шушы бабаңның әтисе ни өчен репрессия корбаны булган? Аны эзләп таптыңмы? Нәрсә гаепләгәннәр аны? Ул Шыгырдандагы 7нче мәчетнең ул мәчетне үзе ясый, үз акчасына сала һәм шунда мулла була ул. Шуның өчен ул репрессия корбаны була. Ул вакытта бит бөтен муллаларны шул мулла булган өченме ул корбан була? Мулла булган өчен корбан була. Тик ул сез ваше отношение к государству, он отвечает сочувственно. И у государства белән бөтен ниләр белән согласен булган, но мулла булган өчен аны иткәннәр. Менә син үз чыгышыңда әйттең, Чувашстан Республикасыннан 118 кеше репрессия корбаны булган дип әйттең. Каян чыгып әйтәсең? Нәрсә өчен үтергәннәр аларны? Аңлатып бит әле. Алар беренче кеше государство каршы чыккан, ул мәчет ябу белән согласен булмаганнар алар. Шуның өчен алар репрессияның корбаннары булганнар. Менә бу конференциялар, шушындый конференциялар синең өчен, яисә Шыгырдандагы, Чувашиядагы татарлар өчен нинди кайсы яктан файдалы була? Ничек әйтергә? Без үзебезнең тарихыбызны беләләбез, шуның өчен ул бик файдалы конференциялар. Мин үзем бик күп катнашырга телим. Тик ул елына бер кат кына була. Бunda iki maksat birden bizim Respublik köleminde, hükümet köleminde, halk köleminde kısıklığa girişimiz Çuvaşistan'da var. Bizge bunda komfortlu, biz yaşayız. Biz Allah'a şükür ediyoruz. İkinci maksat indi bizim Tatarlarga barlığımızı biz anlattığı küçültüye halkka, anda barlığın küçültüğünde gel praktik işine bit anın bunda fenni küçültüye gerek. Şu an göre fennilik ne şu nasıl kireçek bulunga biz yetişmesek hem
киләчәк бүген безнең авыздан алып, аны үзләренә ташы җибәрмәсәләр, аның киләчәге юк. Менә шуның өчен дә без бүгенге көндә Чувашстанда шушы фәнни конференцияны уздарбыз инде. Шушы конференция бүтән конференциялардан кайсыга белән аерылып торды? Бу конференция күбрәк киләчәккә багышланган. Бу яшьләрне активлаштыру, аларның менә шушы төбәкнең тарихын, гореф-гадәтләрен өйрәнү юнәлешендә активлаштыру һәм гомумән татар яшьләрен берләштерү рухында үтте дип әйтсәм, ягылышмам. Монда бит без 19дан артык доклад тыңладык һәм алар барсы да мәктәп укучылары, шушы Чувашстанның Батыр, Комсомол районнарының төрле мәктәп, төрле авылларында, мәктәпләрдә укучылар. Ул докладлар шактый кызыклы булды. Алар гадәттә менә шул я авыл тарихына багышланган, я үз нәселләренә, авылдагы мәгърифәтчелек тарихына багышланган. Аннары инде менә шушы гореф-гадәтләргә, җирле халык авазына багышланган докладлар. Алар әлбәттә төрле сыйфатта эшләнешләре аларның. Ләкин аларның теге юнәлешләре, аның идеясе дөрес, алга таба алар ул перспективага юнәлтелгән конференция дип атар идем моны.